Эфирде яңалыклар вакыты студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Креатив көннәр, мода күрсәтү һәм урам театрлары фестивале. Әлмәттә 4-нче Каракүз этно-модерн фестивале башланды. Һәрбер дизайнерның шундый үзенчәлекле әйберләре, киемнәре бик рәхәтләтеп, матур итеп карап торабыз. Үч буынны бергә очраштырды. Татнефть компаниясының тарихы белән бәйле урыннарда хәтирәләр бәйрәме узды. Мондай встреча еще беренче тапкыр булды. Безгә бик ошады. Бөгелмә районында балык күпме? Нефтче гаиләләр балык тотуда сынашты. Самый основной в рыбалке — это, конечно, в первую очередь везение. Он 9 июльдән Әлмәттә 4-нче Каракүз этно-модерн фестивале башланды. Аның беренче зур вакыйгасы җомга көнне Библия-нефть яңа креатив тирәлеге ачылу булды. Нефть мәдәният сараендагы фәнни-техник китапханә 2023 елда Татнефть гранты ярдәмендә яңартыла башлады. Бу эшкә Таграс холдингы һәм Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты да ярдәм күрсәтте. Ачылышта Татарстанның мәдәният министры Ирада Әйюпова да катнашты. Ведомство җитәкчесе шулай ук 2-нче Бөтенроссия креатив индустрияләр форумында да катнашты. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Каракүз этно-модерн фестивале кысаларында креатив көннәр эшлекле яшьләр һәм мәгариф өлкәләрен үз эченә ала. Форум программасында берничә юнәлеш бар. Бу телевидение, журналистика, реклама һәм медиа, башкару сәнгате, музыка һәм саунд дизайн, мәдәни ял итү эшчәнлеге, архитектура һәм дизайн, китапханәләр һәм музейлар буенча. Шулай ук нәшрият эшчәнлеге һәм креатив индустрияләрдә белем алу. Крупных амбициозных проектов без такой смелости, конечно, достичь не удастся. Фестивальнең бу өлеше материаль булмаган, төгелерәк итеп әйткәндә, акыл байлыкларын инвестицияләү, аларны бар кешегә файдалы булу өстенә ияләренә табышлы да итүгә багышланган иде. Бу халык дөнья күләм мирасын үстерү һәм бер рәттән яңа исемнәр ачу, иҗатны үстерү һәм тарату дигән сүз. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә җитәкчеләр һәм чакырылган спикерлар әнә шул хакта фикер алышты. Важно сказать, что для формирования креативных индустрий невозможно не иметь знания в области интеллектуальной собственности. Тема чыннан да кызыклы. Иҗатны акыл һәм талантка бәйле байлыкларны акчага әйләндерү өчен үсеш мөмкинлекләре тудыру шарт. Калабызда бу бар. Күп санлы иҗат мәктәпләре, студияләр һәм түгәрәкләр балалар һәм яшүсмерләрне генә түгел, өлкәннәрне дә берләштерә. Огромное количество надстроек, дополнительного формата, дополнительного. Күп санлы өстәмә белем бирү учреждениеләре, шул ук Кванториум, креатив процесслар фабрикасы, креатив индустрияләр мәктәбе һәм башкалар яңа белемнәрне тормышта куллана ала торган балалар үстерүгә юнәлдерелгән. Детей, ребят, которые будут обладать суперсовременными навыками. Интеллектуаль байлык булдыруның икенче зур шарты булган мәйданчыкларны дөрес итеп куллана белү. Бу юнәлештә дә күрсәтерлек, фикер йөртерлек һәм горурланырлык эшләр шактый. Өченче шарт башкарылган эшләрне башкаларга күрсәтә белү. Менә монысында инде күп санлы иҗат очрашуларыннан да 4 ел эчендә Әлмәтне Россия һәм аннан да читтә танытырга өлгергән Каракүз фестивален кертергә була да инде. Здесь очень хорошая коммуникация, и мне кажется, это как раз... Монда бик көчле команда, яхшы коммуникацияләр. Бу без сөйләгән киләчәк үзе инде. Нәкъ менә биредә без ничек күз алдыбыз, шул тормышка ашырыла да. Но вот сегодня здесь оно визуализируется. Наверное, один из ключевых посылов Каракуза – это то, что необходимо... Каракүзнең төп асылы үзеңнең тамырларыңны белү һәм үзеңнең мәдәни кодыңны табу. Шуңа күрә минемчә, нәкъ менә бу фестивальдәге төп мәйданчык булып этнофестиваль тора да инде. Чөнки фестиваль тулайым алганда нәкъ шушы элементларны үз эченә сыйдыра. Во всех площадках фестиваля. Әлмәттә креатив көннәр форматында мәдәният өлкәсе иҗат киңлегендә кайнаган һәм тема белән кызыксынган һәркем катнаша алды. Каракүз этно-модерн фестивале кысаларында креатив көннәр үз эшен ялларда да дәвам итте. Очрашулар Нефтче мәдәният сарае мәйданчыгында узды. Бирдә интеллектуаль милек, креатив бизнес үсеше белән бәйле кызыклы сораулар күтәрелде. Икътисад фәннәре кандидаты профессор Россия Федерациясе Дәүләт Советының мәдәният юнәлеше буенча эш төркеме әгъзасы Татьяна Абанкина, Креатив индустрияләр федерациясе ассоциациясе генераль директоры Игорь Намаконов, Красноярск крае филармониясе генераль директоры, Россия концерт оешмалары берлеге идарәсе әгъзасы Евгений Стадушный, интеллектуаль милек белән идарә итү өлкәсендә эксперт Ольга Ведякина һәм башкалар. Калабызның мәдәни интеллигенциясе һәм кунаклары өчен бу һәм башка спикерларның чыгышы фестивальне чын мәгънәсендә эшлекле итте. Креатив фикер йөртеп шул юнәлештә үз урынын табарга теләгән һәркем креатив көннәр кысаларында үзенә файда таба алды. Если ваша команда и вы
не понимаете, ради чего вы ходите на работу. Әгәр дә сез һәм сезнең команда хезмәт хакы алудан тыш эшкә ни өчен йөрүегезне аңламыйсыз икән, демәк, сезнең инновацияләрегезнең нәтиҗәлелеге сорау тудырачак. Ну, это всегда как бы вопрос. Нефтче мәдәният сарае сәхнәсендә Игорь Намаконов ул кроссфит мозга һәм креативность бестселлерларын презентацияле. Чыгышның төп асылы бүген уен булып тоелган чагылышларның иртәгә зур юлга китереп чыгарган проект булу ихтималы. Вы можете вот все собраться, например. Мисал өчен биредә сез барыгыз да 100 сум берәр яңа төрле музыка альбомына инвестицияләр сала аласыз. Күпмедер вакыттан сез бергәләп анардан килгән дивидендларны бүләчәксез. Менә шундыйрак сервислар безнең илебездә эшли. Сервисы уже в России существуют. Карагуз этномодерн фестивале кысаларында креатив көннәр 27 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Ялларга кадәр Нефтче мәдәният сараенда креатив процесслар фабрикасы, сфера үзәгендә яшьләр һәм яшүсмерләр өчен төрле остаханәләр. Моннан тыш Росмолодежь гранты бәйгесе кысаларында грантлар тәкъдим итү һәм яклау булачак. Катнашучылар социаль проектларны үстерү өчен 5000 сумнан алып 1 миллион сумга кадәр акча ала. Аның нәтиҗәләре 24 июльдә игълан ителәчәк. Каракүз этномодерн фестивале быел 15 фестивальне бердәштерә. Шулар арасында яңалык булганы модалы образ белән бәйлесе. Ул да җомга кичендә Каракүз стилендәге яңа киемнәр күрсәтү белән башланып китте. Чуаш, Марый, Башкорт, Урыс, Татар милләтләр төрле булган кебек, аларның мәдәниятләре дә, тормыш-көнкүрешләре дә аерыла. Кайчандыр аларның киемнәре дә аерылып торган. Киемдәге билгеләргә карап кешенең кайсы милләттән, кайсы авылдан, хәтта ыру нәселдән булуларын да аерганнар. Кием аның социаль тәрҗемәи хәлендә күрсәтеп торган. Бүген милләт вәкилләре бер төрле киенә, шулай да соңгы елларда этник стиль төрле дизайнерларның коллекциясендә лаеклы урын алды. Каракүз скверында узган күрсәтү моның актуальлыгын тагын бер кат асызыклады. 4 дизайнерның этностильдәге 6 киемнәр коллекциясе уртак идея белән берләштерелгән. Уникаль тарихын саклап, заманча кала белү. Мәскәү дизайнеры Юлия Крылова эшләрендә Африка мотивлары чагылыш тапкан. Сафари коллекциясендә балалар һәм яшүсмерләр өчен якты җәйге образлар тәкъдим ителде. Әлмәт остасы Диләрә Прохорова рус крестьян киемнәрен заманча итеп күрсәтте. Шуңа өстә патша вәкилләр белән илһамланган затлы образлар. Аларны борынгы рус хатын-кызларының асылташлар һәм сәйләннәр белән бизәкләгән баш киемнәре тулыландырды. Узган көннәр колоритлы сериясын Үзбәкстаннан килгән кунак һәм үз брендына нигез салучы Надира Абдурахманова тәкъдим итте. Фестивальнең брендмейкеры, дизайнеры Олег Кугушев һәм аның командасы этномодерн темасында берләштерелгән Каракүз дизайн коллекциясын булдырды. Аларга спорт купшылыгы, футуристик нейрокапсула һәм кичке киемнәр зиннәте керә. Очень интересный показ. Как сказать, вдохновляющий, веселый такой. Все девчонки там интересные, мальчики. Бүгенге бәйрәм вообще бик матур уза. Һәрбер дизайнерның шундый үзенчәлекле әйберләре, киемнәре бик рәхәтләтеп, матур итеп карап торабыз. Шараны Әбием Project һәм Зайнетдин этно-шоу төркеме чыгышы озата барды. Коллекцияләрне күрсәтү модалы Әлмәт фестиваленә үрелеп китте. 2 көн дәвамында дизайнерлар үз товарлары белән сату итте, тәҗрибәле стилистлар барлык теләүчеләрне консультацияләде. Әлмәт иҗтимагый үзәгенең 4нче катында Каракүз маркет биредә 2 көн дәвамында 30дан артык Россия дизайнеры брендлы, модалы һәм уникаль товарларын тәкъдим итте. Кием салым, бизәнгечләр, баш киемнәре, хәтта ислам айларда замана белән бергә атларга теләгән фестиваль кунаклары өчен моннан да шәбрәк мәйданчык булды микән. Елена Кашилова Екатеринбургтан килгән. Ул табигый тукымалардан кимоно стилендәге образлар тегә. Аларны көмеш йөгерткән алка йөзек муенсалар белән тулыландыра. Встретили очень тепло, очень интересуются, то есть узнают. Бик җылы каршы алдылар. Безне алдан белеп махсус очрашуга килүчеләр дә куандырды. Мы специально ради вас сюда приехали, очень приятно, да. Иҗтимагый үзәкнең бер генә буш мәйданчыгы да юк. Бер урында косметика белән атышлы итеп кулланырга өйрәтсәләр, икенчесендә тәҗрибәле стилистлар барлык теләүчеләргә бушлай консультацияләр бирә. Барысы да мода турында конференциядә танылган дизайнер Надиус, стилист Гүзәл Гарипова, модель Самандар Сараев, фотограф Екатерина Аверьянова чыгыш ясады. Мы
очень старались, чтобы люди понимали, что очень важно заниматься модой. Biz festivalga kelishchilar moda bilan qiziqsinu muhim ekanligini bilish uchun tirishdik. Moda jamiyatımızın lakmus kağızısıman. Ul bizning kayfimizni, tilaklarimizni shog'ildira. Bu bizning madaniyatimizda. Dizaynerlar orasida Elmet brendini yasovchilarni ko'ruvda quvondirdi. И мне было очень приятно и радостно видеть много альметьевских брендов. Radifa Nugmanova, Rafael Safin, Yoğunluklar vaqti, Luch Elmet telekompaniyasi. Татнефть компаниясының тарихы белән бәйле урыннар эш буынны бергә очраштырды. Җәлил нефть, нефть һәм газ чыгару идарәсе ветераннары, профсоюз һәм яшьләр лидерлары, шулай ук Сорман территориясендәге Татнефть төркеме предприятиеләре әгъзалары өчен хатирәләр бәйрәме узды. Лейсен Галиева дәвам итә. Лениногорск нефтчеләр төрле буыннары очрашу урынына әверелде. Нефть музейында компанияның башкарма аппараты ветераннары, гамәлдәге хезмәткәрләре һәм әле яңа гына хезмәт юлын башлап җибәрүчеләр җыелды. Мондый очрашулар инде күркәм гадәткә әверелде һәм компанияның барлык бүлекчәләрендә дә узып бара. Татнефть профсоюзы һәм социаль программаларны озата бару үзәге оештырган бәйрәмдә Әлкәй, Силәй һәм Җәлил нефтчеләре очрашты. Без һәр елны ветераннар белән үткәрәбез мондай очрашулар. Дөрес үзебезнең объектлар буенча, Җәлил нефть территориясе буенча объектларны күрсәтеп биреп, бу ел инде әзрәк ел особыйрак үзенчәлекле 1 июльдә буквально күптән түгел безнең ГДУ оешканга, Әлкәй нефть оешканга 65 ел булды. Без шунда искә алып, и күбрәк состав белән монда элек Әлкәй нефть эшләгән, Сөлә нефть эшләгән, и бүгенге көндә Җәлил нефть эшләгән ветераннар күбесе. Инде әйткәнемчә, монда яшьләр безнең бар, молодежный коллективтан профсоюз работниклары. Самая древняя находка, которая была связана с нефтью, была найдена на побережье Италии. Это зубы с битумными пломбами возрастом 13 тысяч лет. То есть битум смешивали с растениями и закладывали таким образом в зуб. Но как древний человек увидел нефть? Она под воздействием внутренних причин поднималась на поверхность и образовывала вот такие вот маслянистые пятна. Экскурсия барышында кунаклар үткәннәргә чума һәм нефтчеләрнең бүгенге казанышларын асыклана алдылар. Римма Каюмова эш буын нефтчеләр династиясе вәкиле. Ул үзенең 36 ел гомерен нефть тармагына багышлаган. Татнефть пенсионерлар турында, работниклар турында кайгырта. Без аны һәр вакытта сизәбез. Безгә совет ветераннар советына акча выделяется. Без организуем шундай экскурсиялар организуем. А мондай встреча еще беренче тапкыр булды. Безгә бик ошады. Бу без мөмкин булса тагын килербез дип уйлыйм. Көн программасы Шыгыр авылындагы Шыгыр нефть битум заводы музей комплексында дәвам итте. 100 ел элек булган битум чыгару технологиясе һәм андагы хезмәт шартлары хәтта күпне күргән ветераннарны да шаккатырды. А вообще на любой точке этого завода работа была очень тяжелая, работа была адская. Именно поэтому местные жители называли этот завод адским местом. Рәхимә Даянова Әлмәт нефть институтын тәмамлаганнан соң Җәлил нефть идарәсенә эшкә килә һәм 39 ел шунда эшли. Гади эшчедән башлаган юлы үзенең тырышлыгы бәрабәренә хезмәт хакы бүлеге начальнигы вазифасына китерә. Шул вазифасында 21 ел эшләп лаеклы ялга чыга. Менә бүгенге экскурсиядә мен шул хәтле гаҗәпләндем. Менә нинди авыр шартларда да кешеләр эшләгәннәр. Без бүгенге көндә Аллага шөкер нинди алга киткән хәзер бездә техника, технология. Шул хәтле шуңа күрә безнең кешеләребез дә как-то дәртләнеп, мотор итеп эшләп йөриләр бүгенге көндә. Рәхмәт барыгызга да. Бәйрәм төшке аш һәм концерт программасы белән тәмамланды. Шунысын да билгеләп үтик. Быел эш буын очрашу проекты кысаларында Татнефть предприятиеләреннән 13 төрле сәфәр оештырылачак. Анда 1300-дән артык кеше катнашачак. Лейсан Галиева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган елларда Бөгелмә районының Наратлы авылындагы буай янында да халык күп булды. Биредә ярыш конкуренциясе җитди булган балык тоту буенча турнир узды. Катнашчылар арасында хәвескәрләр генә түгел, үз эшенең чын осталары да бар иде. Балык тотуда нинди факторлар мөһим һәм балык чирттеме икәнен безнең төшерү төркеме дә белеп кайтты.
Балык тоту хобби, спорт яки ял итү төрләренең берсе генә түгел, ул күңел халәте һәм яшәү стиле. Ял көнен бу ай янында күңелле һәм файдалы итеп уздырырга карар кылган катнашучылар шулай дип саный. Турнир Татнефтьнең мөмкинлекләр платформасы яшьләр инициатив проектлары конкурсы ярдәмендә чынга ашырылды. Яшь лидерларның проекты Татнефть зур гаилә номинациясендә җиңүче дип табыла һәм компаниянең ярдәменә лаек була. Очень много было спросов. Әлеге ярышка эләгүгә сорау зур иде. Шуңа күрә бүген биредә 30дан артык кеше җыелды. Нигезләмә буенча бездә нибары 10 гаилә булырга тиеш булса да, без күбрәк чакыра алдык. Бу берләшү, танышу һәм күңелле вакыт үткәрү өчен яхшы мөмкинлек. Пригласить побольше. Балыкчылар 5 номинациядә ярышты. Беренче тотылган балык, иң зур балык, иң кечкенә балык һәм иң яшь һәм иң тәҗрибәле балыкчы. Хезмәттәшләре белән аралашудан онытылмаслык кичерешләр һәм яңа тәэсирләр алырга күп кенә балыкчылар гаиләләре белән килгән. Балык тоту ихтыяр көчен ныгыта һәм ашыкмыйча уйланырга мөмкинлек бирә диялар. Шулай ук һәр балыкчының үз серләре бар. Самое основное в рыбалке это, конечно, в первую очередь везение. Балык тотуда иң мөһиме бу беренче чиратта бәхет елмаю. Алга таба сулыкны, тирәнлекне, төрле һава шартларында балыкның үз-үзен тотышын белү мөһим. Исходя из этого уже подбирается и прикормка, и наживки. Владимир Кузьмин турнирга хатыны һәм эте белән килгән. Гаиләсе балыкчының мавыгын хуплый һәм балык тотуга илһамландыра. Самый первый фактор – это хорошее настроение. Минем өчен балыкта яхшы кәеф мөһим. Зур балык тотарга омтылу һәм яхшы кәеф озак вакыт күлгә карап су янында утырырга көч бирә. Һәм әлбәттә азакта бонус булып балык тоту тора. И, соответственно, получать как бонус рыбу. Нужно сделать правильную прикормку. Балыкны дөрес тукландыру һәм кирәкле җиһазларны сайлау зур роль уйный. Мисал өчен калын леска һәм зур ыргак бәйләргә тырышырга кирәкми. Балык ул сизгер. Аны уңышлы тоту өчен нечкә леска белән ыргак әзерләргә кирәк. Очень пугливая, чувствительная, и нужно подбирать более деликатные снасти, чтобы успешно ловить. Ярыш нәтиҗәләре буенча 3нче урынны Владимир Кузьмин, 2нче урынны Алла Наумова алды. Беренче һәм иң зур балыкны Игорь Мухалев тотты. Номинацияләрдә җиңүчеләргә грамоталар һәм файдалы бүләкләр, ял итү җыелмалары һәм төрле балык тоту җайланмалары тапшырылды. Бүгенге чаралышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.